Йөрәк бит ул шундый нечкә хисле, бер чак арып туктый тибүдән, бернинди дә чара калмый шул чак. Түз йөрәгем сабыр диюдән, күп очракта шаһитләре булып, үз күзләрен белән күргәнгә, әле дә аптыраплар куясың, бу йөрәгең ничек түзгәнгә? Йөрәк типкән чакта уйламыйсың, белмисең дә аның кадерен. Көтмәгәндә, уйламаганда, калкып чыга кисәк каберен. Йөрәк ише бик тә четерекле, йөрәкләргә кирәк игътибар. Әгәр ансыз булсаң, сансыз булсаң, җансыз калуың да ихтимал. Автор Гөлнур Галимова.